Исәнмесез, кадерле дусларым. Гадәттәгечә без сезнең белән әкият иленә сәяхәтебезне башлыйбыз. Кадерле дусларым, без сезнең белән бүген кошлар турында сөйләшербез. Нинди кошлар дисезме? Ашыкмагыз, хәзер сез аларның үз тавышларын ишетерсез. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Бу кышны инде барыгыз да белә. Әйе, әлбәттә карга. Кара карганы яз хәбәрчесе диләр, һәм ул иң файдалы кошларның берсе. Ә хәзер икенче кошның тавышын тыңлыйбыз. Я? Бу кошны кайсыгыз таныды? Әйе, урманга килсәгез, сез как-кук дип кычкырган кошны шундук ишетерсез. Аны күке дип тә әйтәләр, как-кук дип тә атыйлар икән әле. Кадерле дуслар, менә әкияттәге 3нче кошны барыгыз да белмисездер әле. Аның исеме Тургай. Алар бик биектә, бик югарыда очалар. Һәм иң кызыгы, алар бар тик очканда гына сайрыйлар. Әйдәгез әле, Тургай тавышын да тыңлап карыйк. Димәк, бүгенге әкиятебез кара карга, күке һәм Тургай турында булыр. Ягез әле, әйбәтләп җайлабрак утырдык, әкиятебезне башлыйбыз. Көннәрдән бер көнне карга белән күке очрашалар да бер-берсенең хәл-әхвәлләрен сорашалар. Аннан соң инде икесе ике якка очып китәләр. Күке агачның ботагына утыра да «Күке, күке, күке» дип кычкыра башлый. Моны ишеткән карга көнләшеп куя. «Карале, мин күке кебек үземнең исемемне әйтеп бетерә алмаммыни? Исемем дә матур, үзем дә матур, төс кыяфәтем дә бик матур. Карга, карга, карга» дип, карга да үзенең исемен кычкырып йөри башлый. Ләкин ни хикмәт, озак кычкырып йөри торгач, кара каргабызның тамагы ача һәм очып барган бер Тургайны эләктереп ала. Тургай карганың томшыгыннан бик ычкынырга теләсә дә ычкына алмый. Шунда ул әйтеп куя: «И агай, мин үләм инде. Ләкин менә синең исемеңне белмичә үлү миңа бик үкенечле булыр иде. Шуңа күрә зинһар өчен үлемем алдыннан исемеңне генә ишетеп калыймчы» дип ялвара. Кара карга томшыгын кысып кына «Карга». Тургай: «Нәрсә дисең? Бер дә ишетмим, колакларым да бик кечкенә». Карга ачуы чыгып тагы «Карга, мин» ди. Тургай аның сайын: «И агай, үземдә кечкенә, колакларымда нәни, авыз тутырып кычкырып әйтсәнә» ди. Шуннан инде кара карга авызын ачып «Карга, карга» мин дип әйтү була, Тургай томшыгыннан ычкынып та китә. Карга инде Тургайның артыннан куып караган, ләкин эләктерә алмаган. Шулай итеп безнең хәйләкәр Тургайыбыз үлемнән котылган, ә каргабыз ач калган. Шушы вакыйгадан соң инде безнең каргабыз бер кайчан да исемен тулысынча әйтми, ә бары тик кар дип каркылдап кына йөри икән. Шуның белән, кадерле дусларым, мин сезнең белән кошлар телендә саубуллашам. Кар, күку, сау булыгыз.